Хәйбулла районында Шайтантау курсулыгы дип йөртелгән төбәк бар. Йырлы-моңлы Хакмар елгаһы буенда уның күгүк саф, матур күңелле, елга янле табигать балалары яшәй. Хәйбулла районының Әбиш авыл советына караган авылларның береһе Бәләкәй Арыслангыл, ягъни халык телендә әйтелгәнсә Вәзәм авылы. Вәзәм авылында Сәхрәгә сыгыу дигән матур йола яшәй. Ул иртә яздан башлана. Кызлар тавында уендар, Муеллы тугайга сәяхәт, Талтүбә тау башына менү, Хакмар буена төшү дип аталган был хукмак юлларда авылдың элек-электән яшәгән йылы хистәре, йырдары, истәлектәре һәм кеше язмыштары. Таңа тайы сулапаны қалықайы, сулапаны таңадана күдігі. Сулапан улы таңадана күдігі, менің ағанау Bilege Sulapan ulatangadana ködege Minenge haganau bilege. Башкорт халкында сәхрәгә сыгыу, сәхрә күрү дигән йола бар. Кайбер бер яктарда уны хозурга сыгыу, ялан күрү, ер һау буйлау, Кыраяк булу дип тә йөртәләр. Табигать кешегә сәламәтлек, рухи күтәренкелек бирә. Уны киң күңелле, сабыр, ябай итеп тәрбияләй. Шулай ук көчле ихтияр да бирә табигать. Вәзәм авылында яшәгән Сурин Шәйхетдин Әхмәтгазиз улы хакында белмәгән кеше һирәктер. Ярсы, һунарсы, ун бала атаһы һәм балыксы. Шәйхетдин Газиз улын елга кешеһе, Хакмар янле тиләр. Уны күбрәк йортында түгел, урманда, һау буенда осратырга мөмкин. Яраткан бер юлы бар. Сак кына үрдәрәк яткан Сик авыл тапкырыннан ул Вәзәмгә хәтле кәмәле агып төшә. Ярдан ярга һугылып, һәр каяны, һәр агасты дигәндәй сәламләп, балык ятуларын барлай-барлай яйлап агып төшә ул. Ağaudar, ağalayı vadar, ağaudar, gele şolayı dayı, ağayı vadar, gele şolayı. Akkana vıdara kirelaya akkamaya yaşığım erlerde Onun yırlaganına ben yaratam ona tugul hoqlanan. Yaş saqta ol bigrak motor yırlay turgan ininde. Evvel ol lübügi yırlay turgan da ol bir tane nimege. Hadir ola yaşta buluğa qaramastan da ele motor yırlay. Bek xalq yırın yırlay. Xalqsan itib yırlay. Йыр табигать биргән моңлы бүләк. Яланда йыр үзенчәлекле яңгырай. Кешенең тавышы мәгънә, илһам белән тула. Табигатькә сыгыу, сәхрә күрү, ул буш йөрү түгел. Кеше үзенә кыр яландың һулышын ала, йөрәгенә көч туплай, күкрәгендәге авыр уйдарын бушата. Ялан иркенлеге кешенең хыялына ирек бирә. Таудар бейеклеге уның күңелен үстерә, һау агышы тынысландыра. Табигать кысагында күңелеңә якын кешеләрне осрату, һөйләшеп хәл белешү, тамак ялгау, хозурлыкты бергә күрү айруса күңелле. Безнең төбәктә, безнең авылларда, bütün авылларда ла балалар бездә бик һәләтлеләр, укырга ынтылып торалар. Мәктәп инде укытучылар менән тиешле белемле укытучылар менән тулыһынча комплектланган. Сәхрәгә сыгыу, урман кыр гидеү кешене тормыш ыгызыгыннан, дөньяви мәшәкатьләрдән арындыра. Берничә сәгатькә яки бөтенләйгә кеше кайгы хәсрәтен оныта. Тырышкан кеше юнен табып барыбер тырыша, таба, мотор итеп яшәй белә. Колхоз булмаса барыбер юнен табып, шатып авыл мотор итеп яшәп бета. Башкалардан калышкан юк.
Кешеләр араһында көн һайын тауга менүсе, һыу буйлаусы, шишмәгә барусы, агач урман араһында йөрүсе, таш каяга үрмәләүсе хыялый заттар бар. Табигать менән көн һайын аралашу, сәхрә һаваһын һулау, ер һыуның хәлен белү кешеләрҙе оло илаһи көс, йыһан сире менән бәйләй. Бір Харас деген ағай Камил бажаларға кетіп бара айтам да. Жылдар бажа марқұм Харас ағай кума керлер тұраларға. Иніп бара айтам, әзір бала айтқан бала. Харас, ол да ұсталда енді. Мен айтқан бала, Марат мені алдап кетелі, алдай алмайын де. Айтам, алдарға уақыт жоқ, баша ұрталы. Киса бажа мені хілтап таштағайнық, соға иніп кетіп барам де. Камил бажаларға индімде, сесеніп отырғайнық. Бір заман Харас келуінлі. Марат бұндан мұ деген мұла, тензеленен. Ана бажа, Камил ма тегекті отырады. Камил бажа креслала отырады, мұна айты бір неме осы қаранала керен етті. Харас. Еймайында Камил, ейматы Камил бажа аптырап кетті. Неме оған ты? Марат мен басты өті отырайын, еше ешірайын. Бажаласпай, мендесмейін дейінді. Þetta búið aldar teening bit og ettingen. Tege. Mena onoşka marut en sar. Ay güzel. Çok. Öylese hep marune pirgende. Marune asap kun ötete. Bayağına asap turaya. An tövene nagavit kadam tehem. Ayıp tövene itala tegam bala. Bayağı kagavit tehem. Oy Allah ele Kitayski indi. Kitayski. Халықтың неменен сондай моментін тотып алып ислеп қалдырға керек. Башкорт кешеһе кайда гына яшәһә лә табигатькә сыга һәм үзенең көсен яңырта торган борынгы сифатты онытмай. Сәхрә күрү кайһы бер кеше өчен гадәткә, көндәлек ритуал, ян талабына әверелә. Сәхрә уның өчен гүя намазлык, кеше үзенә генә билдәле хистәр дарьяһында гидә. Хәйбулла районының Уәзәм авылы удаманы Шәйхетдин Әхмәтгазиз улы Сурингеү йылга янле кеше булып, халык теленә ингәндәр һаманда осрай. Сәхрә күрү юлаһы яңгыз да, күмәк тә башкарыла. Табигать, сәхрә, кыръялан кешене зур йыһан энергияһы, ер һыу кудрәте менән тоташтыра. Гайзге теге борынгы мурзаяны йырлаты. Бада катыла өбөтөп язылар етекас умарызы ясыға турайып умарызы ясығай умарызы яқалқа умарызы яхудай хавағын Min de yaşarinem ye boyanay Başka seskelerge danı bulup Ama yülmesinem umarızı yakıvek Umarızı yakıvek boyup Ya, oldu hırıltap tavırsak bak, oldu. Сәхрә күрү йолаһы халкыбызның борынгы һәм күркәм, файдалы йолаһы. Бындай йыһан көсө менән бирегү һәр кемдә лә булмай. Ә инде уны белгән кеше үзенә, гаиләһенә, халкына, иленә йыһан тавышын, йыһан законнарын алып килә.